Шәрапҗан, синең эшең беттеме әллә? Хотя бы ковёрны җудырып кайт инде. Хатын, нормальный кеше ковёрны җәй көне жуаны. Соң аны химчисткага биреп була бит. Хәзер инде, анда акча әрәм итеп ятканчы, лучше мин аны икенче җәйгә юам. Соң акчасын үзем түләрмен. Так, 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 так. Хатын, үзем түлим, говоришь, да? Ай, момент. Әстәгафирулла, нишлисең син? Син үзең әйттең бит, химчисткага алып бар дип. Менә сиңа, хатын, химчистка, шапалак, арт шарифыңны күтәр дә, как, пожалуйста, мадам, сездән 2000 шапалак в подарок. 2000? Ну, не нервничай инде. Алла жмот та инде шушы кобра. Ну ладно, син хатын буларак, сиңа скидка. Син давай, не ярай, 1500 гына давай. 1500? Менә сиңа 1500. Авызыңны тотып папы дим. Мадам, бүгенгә химчистка ябык, калган паласларыгызны иртәгә алып килерсез.